Шыннан да ул миңа бала кебек, чөнки мин аны миңа ул вакытта Ләйсән туганда 7 яшь иде. Мин 1-нче класста укыйдым һәм Ләйсәнне мин карап үстердем, үз балам шикелле дисәм дөрес, чөнки берсендә менә Ләйсәннең теге переходной возраст барлыкка килгәч, берсендә бик каты бизәнде дә бу чыгып бара. Бик каты бизәнгән, кулакларына зур-зур теге калкалар кигән, монда цеплар таккан, чыгып бара бу хәзер. Кая барасың әйтәм? Суббота көнне бу инде бу. Дискотекага барам диде бу шундый дырфагына сөйләшеп. Кем рөхсәт итте әйтәм? Беркем рөхсәт итмәде. Син әйтәм әбидән сорадыңмы? Ул вакытта әбидә безнең белән иде әле. Сорамадым. Ничек сорамадың? Ул вакытта шул 14 яшьләр тирәсе булгандыр инде. Сорамадым диде бу хәзер. Ничек әйтәм миннән сорамыйсың? Мин рөхсәт итәмме сиңа, юкмы? Дип инде. Син кимсең миңа шункадәр? Дип бу хәзер. Мен Ләйсәнгә карата шуннан да бик каты кырыс идем, чөнки ул вакытта группировкалар барлыкка килгән вакытлар иде инде ул. Анда кирип китә күрмәсен, тәмәкеләр тартмасын, наркотикларга ияләшә күрмәсен дип, шуннан да мин Ләйсәнгә бик кырыстырдым. Чөнки кыз бала, әти-әни идә юк, менә башка юлга тайпылып китергә бик мөмкин иде ул вакытта. Беркемнән дә сорамадым ди бу хәзер. Син миңа кимсең дигәч, әйтәм мин сиңа әти дә, мин сиңа әни дә, мин сиңа апа да дип кычкырдым мин аңа. Әйтәм бар хәл битләреңне жуда, безнең суббота көнне әйтәм җыештыра торган кер. Хәй иләрне җыештырып әйтәм, иләрне җыештыра башлыйбыз. Бармыйм ди бу хәзер, юк эшләмим ди. Теге ачуым килде дә Ләйсән чәче озын яның, билдән түбән. Байтып урап алдым да, тиз мәйтәм хәй битләреңне жудың, һәм без мәйтәм җыештырабыз. Ләйсән җылый-җылый кирип китеп шайтырып, битләрен жуып чыкты да, менә ул хәзер юкта барып шушы әйбер исенә төшеп аның, апа ярый шул вакытта мине чыгарып җибәрмәсәң әле ди. Ярый менә шул тотып калгансың. Кем белгән ди менә мин кайсы юлдан киткән булыр идем икән дип инде. Безне шуннан да кичкенә